Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Халык зарыннан соң тикшерү башланган. За однокомнатную 4000. Это слишком много за однокомнатную. Бөгелмәдә идарәче оешмаларның үз эшләренә салкын каравы аркасында халык җылылык өчен артык түләгән. Бөгелмә прокуратурасы тагын ниләр ачыклаган? Филүзә Хамидуллина. Кышкыртларны да, сарыкларны да буганнар. Бөтен ишегалды Куликовский битвадан калган шикелле менә шушындый үлгән тавыклар. Ни өчен Апас районы Борнаш авылында яшәүчеләр урамга чыгарга куркып яши? Шупан Касыймова ачыклады. Ялган антисептиклар, хәмер эчеп агуланулар һәм җинаять эшләре. Теневое лицо использует эту ситуацию в своих нарушающих закон целях. Татарстан дәүләт алкоголь инспекциясе узган еллык эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Bu haqda to'laroq Ilgiz Shakurov. 95 еллык җиңү тарихы. Динамо Республика Татарстан оставалась и остается в стране лучшим. Данлыклы Динамоның 95 еллык казанышлары турында Илдар Сафиуллин. Танылган артист Василий Лановой вафат. Рөстәм Миңнеханов бүген ул эшләгән Дәүләт академия театрының сәнгать җитәкчесе Римас Туминовска кайгы уртаклашып телеграмма юллады. Шундый сәнгать әһленең арабыздан китүен белү авыр. Василий Семенович илнең театр һәм кинематография тарихында зур чорның чагылышы иде. Югары сәнгатькә тугры булды, иҗтимагый тормышта актив иде. Аның якты истәлеге безнең йөрәкләрдә кала диелә телеграммада. Василий Лановойга 87 яшь иде. Гыйнвар башында артист коронавирус белән хастаханәгә салына, аның гомерен саклап кала алмыйлар. СССРның халык артисты 60 елдан артык Вахтангов исемендәге театрда эшли. Киноларда 60тан артык роль башкара. Василий Лановойның Казанга күп тапкырлар килгәне бар. Гастрольләр белән төрле чараларга махсус кунак буларак та чакырыла иде. Ул еш кына "Мин Казанны яратам" дип әйтә торган була. Кремльдә җәяү йөрергә яраткан. Василий Лановой Митимир Шәймиев белән яхшы таныш була. Еш кына республикага аның чакыруы буенча килгән. Татарстанның дәүләт киңәшчесе Василий Лановойга Россиянең хезмәт герое исемен бирү тантанасында да кунак буларак катнашты. 2018 елда Казанга соңгы килүендә Василий Лановой рус теле көне уңайнан оештырылган концертта шигырьләр укый. Ул Пушкинны 8 сагать дәвамында яттан сөйли алган. Александру Сергеевичу Пушкину мерцает и тлеет пред солнцем бессмертным ума. Да здравствует солнце, да скроется тьма. Василий Лановойның Татарстан белән бәйле уртак хезмәте дә бар иде. Актер Исә Болгар җирләре фильмының бер үзегендә уйнаган була. Сценарий авторларының берсе Гәрәй Рәхим бүген артист турында хатирәләр белән уртаклашты. Аның белән сөйләшкән идек. Ул әйтә: "Эх, егетләр, татар халкының тарихы бик зур бит ул. Татар халкы бөтен дөньяда күренекле халык бит ул. Мин чын күңелемнән шушы татар халкын зурлау фильмында уйнасым килә. Рәхәтләнеп сезгә шушында уйнармын" дип сөйләште безнең белән. Һәм ул минем күңелдә шул кадәр ачык булып калды. Ул бит инде нинди генә фильмнарда эшләмәгән. Җылылык өчен килгән зур суммаларда беренче гаеплеләр билгеле була башлады. Бөгелмә прокуратурасы счет фактурадагы соннарның ни өчен шулай артуын ачыклаган. Исегезгә төшерик, гыйнвар башында республиканың күпчелек шәһәрләрендә шундый хәл күзәтелде. Прокуратура һәммәсендә тикшерү башлаган иде. Идарәче оешмаларның хатасы ачыклана. Шулай ук Бөгелмә җылылык шелтәрләре оешмасы урамны җылыткан. Тулырак Филүзә Хамидуллина. Глеб Успенский урамындагы 69-нчы йортта Галина Кучукова 35 ел яши, әмма моның кадәр сумма килгәнен хәтерләми. Декабрь өчен 6000 сумнан артык, яртысы җылылык өчен. 3623. 3623 сум бу бит җылылык өчен генә фатирым 50 квадрат метр. Күршеләрдә дә шул ук хәл. 9800, по-моему, потом 7900. 9800 булган иде, аннан 7900. Узган ел 6800 булды. Арта инде ел сайын. Красноармейск урамындагы беренче йорт биредә яшәүчеләр дә декабрь өчен квитанция алгач шакката. За отопление вот платежка у меня пришла 3500, 47 квадратных метров у меня. Җылылык өчен 3200 килде, 47 квадрат метрга. Әле бит декабрьдә салкында булмады.
и то это никогда такого не было. Шәһәрдә яшәүчеләр шау-шу куптара. Республика буенча халык социаль шелтәләргә яза башлый. Ул чакта бу хәлне прокуратура тикшерә башлады. Шуннан бер атнада узмый Бөгелмә халкына яңа квитанцияләр җибәрәләр. Суммасы кимегән була. За однокомнатную, товарищ. Бер иптәшкә бер бүлмәле фатир өчен 4000 килгән. Бер бүлмә өчен бу бит инде бик күп, ә 3 бүлмәле өчен 6000. Бу хәлгә ачыклык кертер өчен халык идарәче оешма бусагасын тапты. Соңрак билгеле булганча, ТОН оешмасы бу йортлардагы кеше тормый торган биналар өчен дә акча өстәгән. В декабре 2020 года в результате технической ошибки 2020 елның декабрендә техник сәбәпләр аркасында кеше яшәми торган биналарга киткән энергия исәпкә алынмады һәм бу сумма халык җилкәсенә төште. Хәзер Татэнергосбыт оешмасына дөрес мәгълүмат җибәрелде. Яңа квитанциялар тараттык. Прокуратура җылылык шелтәрләренең тиешенчә ремонтланмавын ачыклый. В ходе проверки установлено, что теплоцентрали города не соответствуют требованиям и нормам. Тикшерү вакытында җылылык үзәкләренең тиешле таләпләргә туры килмәвен ачыкладык. Мәсәлән, трубаларның изоляциясе юк. Шуңа җылылык юала һәм фатирларга барып җитмәй. Ягъни җылылык трассалары урамны җылыта, аның өчен халыкка түлисе. Комиссия шулай ук кайбер йорттагы подвалларда трубаларның изоляциясе булмавын ачыклый һәм шунлыктан фатирларга җылы менеп җитмәй. Я, например, в Махрум халась ходила. Мин өйдә җылы халаттан йөрдем, җиңелчә киемдә йөреп булмый, салкынча. Прокуратура шәһәрнең 7 идарә оешмасына һәм җирле җылылык шелтәре оешмасына күрсәтмә җибәргән. Барлык хилафлыкларны алар 30 көн эчендә төзәтергә тиеш. Бөгелмәдән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Соңгы бер айда җылылык өчен түләү артудан зарланып, дәүләт рак инспекциясенә 135 шикаят килгән. Аларның күбесен һаман тикшерәләр. Әмма кайберләрен идарәче компанияләр кабат исәпләгән инде. Мисалга, Зәйнең Җиңү проспектында яшәүчеләргә сумманың шактый артып килүен җылылык трубасында термометрның эшләмәве белән аңлаталар. Инспекторлар Ярчалыда да шактый хилафлыкларга юлыккан. Әйтик, Фоменко урамындагы яңа төзелгән йортта. Анда йортны җылыту өчен бөтен чыгымны сатылган фатирларның хуҗаларына бүлеп язганнар. Закон буенча булай ярамый. Татарстанның баш дәүләт рак инспекторы белдергәнчә, гомумән алганда фатир өчен түләү хаклары арту күп очракта нигезле булып чыга. Урамда салкын булганлыктан җылылык куллану 2019 елның декабрь белән чагыштырганда 18 тапкырга арткан. Гыйнвар өчен түләүләр дә әллә ни ким булмас дип фаразлыйлар. Каникуллар вакытында су һәм электр энергиясын гадәттәгедән күбрәк тоталар. Кайбер йортларга үй тирәсендәге карны чыгарган өчен дә өстәп язарга мөмкиннәр. Исегезгә төшерәбез, түләү турында сорауларыгыз булса, аларны бердәм хисап үзәгенең кайнар элемтә телефонына шалтыратып әйтә аласыз. Аның номеры экранда. Новогодние каникулы жители находятся дома. Яңа ел ялларында халык өйдә торганлыктан салкын һәм җылы су куллану күләме арта. Шул сәбәпле юынтык суларны да күбрәк түгәләр. А в жилых помещениях в нашей климатической зоне. Безнең климатик шартларда торак йортларда температура 20 градустан да ким булмаска тиеш. Почмакта урнашкан фатирларда 22 градус. Урамда салкынайткан икән, җылы бирүне дә арттырырга кирәк. Татарстандагы ковид госпитальләрен гадәти эш режимына күчерә башлыйлар. Бу ковидлылар өчен ятакларның саны киметелеп, башка авырулар өчен көйләнүе дигән сүз. Шул хакта бүген сәламәтлек саклау министры урынбасары журналистлар белән очрашуда җиткерде. Һәр больниста бездә шул койкалар кимәя, ковид койкалар. Әмма һәр больниста без калдырабыз ковид бүлекләр. Безгә бик мөһим мөмкинчелек булдырырга 1-2 көн эчендә шул больницаларны яңадан ачырга бер нәрсә хәтер булса. Бүген Татарстанга Спутник V вакцинасының чираттагы партиясе кайтты. Бу 19300 доза дигән сүз. Шушы көннәрдә аны сырхауханәләргә бүлеп бирәчәкләр. Дүшәмбедән кадый башларга җыйналар. Язылучылар исемлегендә бүген 14000 кеше. Киләсе атнада тагын бер партия көтелә. Татарстанда коронавирустан тагын 4 кешенең үлүе билгеле булды. Алар 81, 70, 62 һәм 57 яшьлек хатын-кызлар. Шул рәвешле республикада ковидтан үлүчеләр саны 260-ка җитте. Соңгы тәүлектә тагын 85 кешегә ковид диагнозы куелган. 32-се хастаханәдә, 53-е өйдә дәвалана. Күпчелеге очрак Казанда 55 кеше, Ярчалыда 13. Мәскәүдә соңгы тәүлектә 2799 кеше ковид йоктырган. Санкт-Петербургта 2284 очрак. Күрше Самар өлкәсендә 277, Чувашиядә 91, Мариэлда 43 кеше коронавирус белән авырый башлаган. Татарстан Эчке эшләр министрлыгы кисәтә. 31 гыйнварда законсыз акцияләрдә катнашкан очракта канун буенча җавап бирергә туры киләчәк. Мондый омтылышларга һәм митингка чыгучыларның төрле коткы таратуларына кичекмәстән чик куелачак. Законсыз акцияләр үткәрү җәмәгать тәртибен бозу буларак бәяләнә һәм бу гамәлләр шунда ук туктатылачак диелә министрлык сайтындагы мәгълүматта.
правоохранительные органы будут незамедлительно реагировать на правонарушения. Закон сагында торучылар хукук бузучыларга карата вакытында чарасын күрәчәк һәм иминлекне саклау өчен канун нигезендә җавапка тартачак. Полиция гражданнарны коткыларга бирешмәскә һәм бу акцияләрдә катнашмаска чакыра. 2020 елда Татарстанда контрафакт хәмер сату күләме 20%-ка арткан. Бу хакта бүген Татарстан дәүләт алкоголь инспекциясе коллегиясендә белдерделәр. Пандемия сәбәпле контрафактның яңа төре ялган антисептиклар барлыкка килә. Аларны кулларны дезинфекцияләү өчен генә кулланмыйлар, шәләрдә икән. Бу инде кеше сәламәтлеге өчен аеруча куркыныч. Кайсы районнарда идән астыннан аракы сату туктамый. Бу мәсьәләне ничек хәл итмәкчеләр? Теманы Илгиз Шакуров дәвам итә. Яз башында Яршаллыда төшерелгән кадрлар бу. Әлеге складта ялган антисептиклар җитештергәннәр. Савытларның 20 литрлылары да, кичкенәләре дә бар. Полиция хезмәткәрләре складка Татарстан дәүләт алкоголь инспекциясе белән бергә уздырган рейд вакытында юлыга. Антисептиклар тормышыбызның аерылгысыз өлешенә әйләнде. Узган ел аларга сорау бермә-бер арткан. Димәк, моннан файдаланып, акча эшләргә теләүчеләрдә. Узган ел Татарстан территориясендә 74 мең литр ялган антисептик табыла. 6 җинаять эше ачылган. Дәүләт алкоголь инспекциясе Эчке эшләр министрлыгы белән берлектә 150 мең литр спиртны әйләнештән алган. Нигездә Казан һәм Яршаллыда республикага контрафакт читтән дә кайта. Күп очракта Түбән Новгород өлкәсеннән. По другим регионам тоже. Чит төбәкләрдән легаль булмаган продукция бик күп кертелә. Күптән түгел генә Дзержинск шәһәрендәге яшерен җитештерү урынын ачыкладык. Андагы продукцияны Татарстанга алып кайтырга теләгәннәр. Всего пресечено 10 каналов поставок. 2020 елда спиртлы продукция җитештерә торган 10 урын ачыкланды һәм ябылды. 17 кеше кулга алынды. 13 җинаять эше ачылды. Узган ел хәмер яки ялган аракы эчеп агуланучылар саны 18%-ка кимегән. Агуланган 465 кешенең 225-е үлә. Күп очракта этанол эчү аянычлы тәмамлана. Агуланучылар арасында 51 бала да бар. В Черемшанском и Верхнеуслонских районах Иң күп очраклар Ширемешән белән Югары Услан районнарында теркәлде. Әмма Минзәлә, Балтач, Алексеевск һәм Мамадыш районнарында күрсәткеч 2,5 тапкырга төште. Хәзер Татарстандагы 191 авылда кибет эшләми, 517-сендә кибет булса да, алкоголь сатарга лицензияләре юк. Димәк, монда ялган аракы сату мөмкинлеге арта дигән сүз. Моңа шик куярга җыеналар. Президентом нашей республики Рустам Нургалиевичем Миннихановым был дан. Республика президенты кечкенә авыллардагы кибетләрдә алкоголь продукциясын сату һәм теркәү мәсьәләсен хәл итү бурычын йөкләде. Сәнәгать, цифрлы үсеш, икътисад министрыннан һәм дәүләт алкоголь инспекциясыннан бу эшне башлауны сорыйм. Бу елга тагын бер бурыч сыра сату мичкәләрен, ягъни кегларны маркалауны дәвам итү. Илгиз Шакуров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Сөягенә кадәр ашап бетергәннәр. Апас районы Борнаш авылында яшәүчеләр борчуга калган. Кайберләре үз хуҗалыкларында үле сарык түшкәсенә тап була. Икенчеләрнең каз һәм тавыкларын буып чыгып киткәннәр. Авыл халкы барсында хаски тукымлы этләрдән күрә. Алар 6 ел элек күченеп кайткан күп балалы гаиләнеке. Зыян күрүчеләр район прокуратурасында да мөрәҗәгать иткән. Хәзер тикшерү эшләре бара. Әлеге хәлгә ачыклык кертү өчен Шулпан Касыймова да юлга чыкты. Паниковать итеп бер тавык чыгып чыкты да. Искәндәр Минхаҗев тавыклары бик каты кыткылдаганга игътибар итә. Кыймаша оча башладылар ди. Ишек алдына чыкса, тавыкларны күршеләрнең этләре буган ди. Бөтен ишек алды Куликовский битвадан калган шикелле менә шушындый үлгән тавыклар. Минхаҗевларның 28 тавыгын һәм әтәшен буганнар. Урамда йөргән тавыкларны буганнан соң этләр сарайга үтә. Шул вакытта хуҗаларны монда ябып куя да инде. Хәзер этләр монда 3 көн тора. Этләр күшедә яшәүче Касыймовларныкы булып чыга. Алар Борнаш авылына 6 ел элек күченеп кайткан. Инде кешеләрне сарыгын ашадылар, тавыгын ашадылар, күршеләрнең үрдәкләрен ашадылар, быел тагын ашадылар. 6 сарык, аның икесе шул эттән калган инде. Этләр Гөлзия Вәлиеваның сарыклары башына да җитә, 4-сен будылар дип сөйли. Искәндәр килде шулай. Син егетне менә кара инде тамашаны. Эт нинди зур зыян салган ди без инде. Безнеке дә инде муенында муенчак та бар шулай. Вәлиевларга акча бирүче булмый, сарыкларны үзләре сатып алалар. Инде 4-нче ай китте. Аллаһ акбар. Безнең этләрне шувалерда торалар һаман. Касыймовлар этләрнең кыш-кортларга тимәвен раслый. Янәсе алар шулай уйнарга ярата. Ашарларына Казанга барып махсус ризык алып кайтабыз дип ышандыралар. Любой авылда кайткан кешене яратмыйлар. Әллә ни сүзләр ишеткәнбез бар инде. Зыян китергәнне бетерсәк, аннары Алла бирсә, каршы килмәсә. На каждую собаку есть паспорт. Безнең этләрнең һәрберсенең паспортлары да бар. Елга 2 тапкыр вакцина ясатабыз, алар клиникада хисапта тора. Әлеге вакыйгалардан авыл җирлеге башлыгы да хәбәрдар. Аңа халык ризасызлык белдергән инде. Зыян күрүчедән дә, эт хуҗаларыннан да объяснительләр алынды, материаллар тупланды, һәм материаллар
административ комиссияда каралачак. Искәндәр Минхажев этләр тавыкларны буганнан соң прокуратурага мөрәҗәгать итә. Без әлеге мөрәҗәгатьне алдык һәм тикшердек. Карар кабул итү өчен Апас районының Эчке эшләр министрлыгына һәм административ комиссия хозурына тапшырдык. Әлеге эш прокуратура контролендә булачак. Прокуратурадан хат Эчке эшләр идарәсенә кичәгенә юлланган. Димәк, бу мәсьәләне хокук сакчылары тикшерә башламаган булуы да ихтимал. Әлегә этләр зыян күргән Минхажевларның сараенда кала. Күршеләре зыянны капламыйча, алар хаскиларны чыгарга җыенмый. Апас районыннан Шулпан Касыймов, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда иминиятләштерү базары кемгә карый һәм ни өчен милли иминият компанияләре эшен туктата? Бу хакта Реальное время интернет-газетасыннан укыгыз. Алар 95 ел буе җиңүчеләр сафында. Татарстанның Динамо спорт җәмгыяте юбилеен бәйрәм итә. Ул 1926 елда шушы көнне Тассырда Бөтен союз физик тәрбия хәрәкәтенең бер бүлеге буларак оешкан. Бер гасырга якын вакыт узса да, сафны какшатмыйлар. Күпчелек командаларның яуланмаган үрі калмады. Данлыклы Динамо уңышлары турында Илдар Сафиуллин. Динамоның волейболчы кызлары тамашачыларны сезон сайын сөендереп тора. 6-нчы мәртәбә Россия кубогы иясе алар. Чемпионнар лигасы дөнья чемпионатында да җиңеләр. Динамо Казан Чирәмдәге хоккей командасы 18-нче мәртәбә Россия чемпионы. Коллективта барлык спортчылар диярлек үзебезнең егетләр. Несмотря на текущую ситуацию в мире, связанную с пандемией, вы 18 раз завоевали титул чемпиона страны. 18 раз. Динамо Казан туплы хоккей командасы җанатарларына нәтиҗәле уеннар белән шатландыра. Алар алдында яңа сезонда җиңү бурычы. Динамо составындагы атаклы спортчылар һәм тренерлар көч-куәтне бердәмлектә күрә. Сила татарстанского Динамо. Динамоның көче безнең традицияләрдә. Мәсәлән, элек мин сабан туйларында ярыша идем. Шундагы хис-кичерешләр мине зур спортка алып килде. Меня верят как тренера. Миңа ышаныч баглыйлар икән, аны бит акларга кирәк. Теләсә кайсы команда куелган бурычны үтәргә омтыла. Динамо ул бит көч структурасы. Монда таләпләр дә, максатлар да югары. Бүген җәмгыять оешканга 95 ел. 1926 елның 29 гыйнварында республикада спорт коллективын булдыру турында документ имзаланган. Динамо составында 26 коллектив, 25 мең кеше шөгыльләнә. Динамо Республики Татарстан оставалась и остается, наверное, в стране лучшим, потому что Динамо Россиядә иң көчле коллектив булды һәм шул дәрәҗәдә бара да. Республика җитәкчелегенең дә ярдәме зур. Динамоның көче аңлашып эшләүдә һәм бердәмлектә. Мәскәүдән килгән җитәкчеләр Татарстан Динамосының уңышын бөтен ил өчен үрнәк итеп куя. Общество Динамо Республика Татарстан. Динамоның аермасы шунда ки, тәртип саклау органнары хезмәткәрләре арасында спортны сәламәт яшәү рәвешен үстерү генә түгел, дәүләт дәрәҗәсендәге югары максатлар куелган. Динамо дигән сүз грек теленнән тәрҗемә иткәндә көч, куәт дигәнне аңлата. Менә шунда төзеп куелган кубоклар ул бер гасырга якын вакыт içinde яуланган җиңүләрнең күлдәге бер тамчы кебек кенә. Динамо канаты астына яңа спорт төрләре дә кушыла. Хәзер Олимпия уеннары программасындагы тэквондо да шул исемлектә. Бөтен җирдә, бөтен булган соревнованиядә представляйте безнең республиканың Динамосын. Результатларга килгәндә безнең результатлары бик әйбәт. Олимпийский весовой категорияда Камалов у нас чемпион Европы булды. Динамолар өчен ярышлар һәр чак дәвам итә. Бер гасырлык юбилейны алар җиңүләр белән каршы алырга җыена. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Рус җырлары, Мари такмаклары, татар биюләре. Бүген Татарстанның халыклар дуслыгы йорты һәм ассамблеясе Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын шулай башлады. Елның мәгънәсе алар өчен аеруча да әһәмиятле, чөнки бер йорт 173 милләтнең дуслык җипләре ныгыган урыны булып тора. Рания Абдрахманова тулырак. Владимир, Киров, Иркутск, Түбән Новгород һәм Россиянең башка дистәләгән төбәгенең җирле үзенчәлекләре урын алган бу рәсемнәрдә. Картиналарны Татарстан халыклар ассамблеясе рәисе Фәрит Мөхәммәтшингә коллекция авторы Владимир Зорин үзе күрсәтеп йөрде. Эта идея обсуждалась давно уже. Россия сурәтләре күргәзмәсен Татарстанда уздыруның сәбәбе бар. Быел биредә халыклар бердәмлеге елы. Бу күргәзмәдә милләтләр дуслыгының бер нигезе булып торсын иде. Халыклар дуслыгы йортында ачылган күргәзмә ел буе дәвам итәчәк чараларның башы гына. Шушында ук 20 төрле милләтне берләштергән концерт тәкъдим ителә. Сәхнәдә рус, украин, белорус җырларыннан тупланма. Юктан гына шушы милләт көйләре сайланмаган. Я знаю, что много коллективов, когда в нашем многонациональном Татарстане. Күп милләтле Татарстанда кайсы гына коллективны алма, бер генә милләттән торган төркем юк диярлек. Бездә дә руслар гына түгел, тамырларында украин, белорус канаккан кешеләр бар.
Монысы Мари коллективы, өсләрендә милли бизәкле киемнәр, кулларында милли уен кораллары. По-марийски это тюмор. Марийча бу тюмор, русча әйткәндә барабан, Мари халык уен коралы. Бүген Татарстан халкына Мари такмакларын башкарачакбыз. Күрше халыкларның ничек яшәве белән танышу кызык бит. Концертта олылар гына түгел, нәниләр дә катнаша. Әйтик менә, татар милли күлмәге киеп биюче Чуваш кызы София Чаркина. Гомумән мондагы һәр бала русча гына түгел, туган телендә белә. Тингерет пер малала, кайринеди халь курат пер, манын шулхажам пала, эбер пулна, пур пулат пер. А про что твое стихотворение? Про великий чувашский народ. Шочма елми, мари елми, моткоч ты миратем, изинек ойлаш ты налми, пайдарен мут помашем. Безнең татар телендә бар, төрек теле, инглиз теле һәм рус теле. Әлеге дәресләрдә нәрсәләр өйрәнәсез? Татар телендә без өйрәнәбез төрле кагыйдәләр, ясыйбыз, хикәяләр төзибез. Россия төбәкләрендәге халыклар ассамблеяләре милләтләр дуслыгында зур роль уйный дип саный оешма рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Халыклар дуслыгы республиканың игътибар үзәгендә ди ул. 173 төрле халык яши, төрле милләтле халык яши. Аларның теле дә, аларның гореф-гадәтләре, традицияләре безгә бик тә кыйммәтле. Без аларны быел тагында нокта ясап, матурна очрашып, менә һәрберебезгә күңелне ятырлык иттереп, улып бәйрәм иттереп үткәрәбез. Шулай итеп Татарстанның халыклар дуслыгы йорты һәм халыклар ассамблеясе шундый күңелле нотада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын башлап җибәрде. Әмма ассамблея рәисе сүзләренә караганда, әлеге бәйрәм чаралары 1 гыйнвардан 31 декабрьгә кадәр генә барырга тиеш түгел, аннан соң да дәвам итәргә тиеш. Рания Абдрахманов, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Танылган тарихчы Искәндәр Гыйләҗев татар шәхесләре турында видеопроект башлаган. Атна сайын татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институтының YouTube каналында 5-7 минутлык татарча роликлар урнаштырып барачаклар. Алар татар халкының бөек шәхесләре турында. Бакый Урманчы, Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Илһам Шакиров, Мәгъүбә Сыртланова, Дәрдмән, Мансур Хәсәнов, Галимҗан Ибраһимов, Харис Якуповларга багышланган видеолар дөнья күргән инде. Яңа материаллар пәнҗешәмбе интернетка куела. Проектны татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү коллективы алып бара. Интернетта видеоларны табу өчен YouTube'та Татар энциклопедиясе институты дип җыярга кирәк. Безнең тарихыбыз бай, безнең тарихыбызда шундый тирән эз калдырган кешеләр бар. Без алар белән горурлана алабыз, без аларны уялмыйча бөтен дөньяга күрсәтә алабыз. Һәм яшьләргә күрсәтеп, аларны тәрбияли алабыз. Бу димәк, үзенә күрә милли үз аңны, милли горурлык хисләрен үстерүгә безнең өлешебез дип саныйм. Шүрәлене яңартканнар. Әкият Курчак театры белән Ля Примавера камера оркестры Шүрәле балет музыкасына яңа фантазия дип аталган проект әзерләгән. Аны бүген тамашачыга тәкъдим иттеләр. Драма, курчак уйнату һәм балет бердәмлеге. Моның әле булганы юк иде. Тулырак Динә Хисаметдинова. Балет музыкасына фантазиядә Фәрит Яруллин музыкасы сакланган. Спектакль беренче тапкыр курчак уйнату белән драматургия һәм бию сәнгатен берләштерә. Ләкин бу танылган балетка һәм Тукай әсәренә дә нигезләнгән спектакль түгел. Бу аерым бер дөнья. Зинһар Фәрит Яруллин балетын күрергә дип килмәсен тамашачы. Шулай Тукай поэмасын күрергә дип тә килмәсеннәр. Бу шул темага, шул музыкага яңаша фантазия күрергә дип килсеннәр. Гомумән нәрсәдер аңлар өчен түгел, нәрсәдер туйыр өчен килсен тамашачы. Тамашачы режиссер теләген ишеткән кебек, яңалык көтә. Без ничек куярлар икән менә монда дип, бармакларын кыстырдылар микән дип белергә килдек. Яңа фантазияга карыйсы килә. Драматургияны курчак уйнату белән берләштергән актерлар аерым игътибарга лаек. Шүрәле ролендә Галиәскәр Камал театр артисты Илдус Габдрахманов, сихри дөньяга эләгүче Сөембикә Ләйсән Минәхмәтова. Сүзләрем юк, ләкин хәрәкәт бик күп. Аннары курчаклар белән уйнау, үземне курчак театр артисты дип була. Чөнки монда бик күп тылсымлы вакыйгалар, шундый үзе бер мөгъҗиза бу курчак театры дип әйтергә була. Булгалыйдыр кытыклап әдәм үтергән чаклары. Серле спектакль 1 сәгать дәвам итә. Ул кабаттан 30 гыйнвар һәм 19 февраль көннәрендә тәкъдим ителәчәк. Динә Хисаметдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, сау сәламәт булыгыз.
Санаторий Татнефти проводит квалифицированное лечение после перенесенных вирусных заболеваний, физиотерапевтическое лечение, теплолечение, восстановление адаптации к физическим нагрузкам, современное инновационное оборудование и отличные условия ждут вас в наших санаториях. Подробную информацию вы можете узнать по номеру 38 63 98. Будь подвижным, энергичным с гелем «Активист». Двигайся легко, свободно с гелем «Активист». С гелем «Активист» в активную жизнь. Яңа банкет залы ачылган. Кайда, нинди икәнен хәзер белерсез. Татар эстрадасы артистлары белән тантаналы мәҗлесләрегезне онытылмаслык итеп үткәрербез. Якты, иркен, сөембикә банкет залы сезне көтә. Ноксинский спуск 3-нче йорт. Телефон 8987 290 55 54. Игътибар, игътибар. Татар эстрадасында тарихи вакыйга. Илһам Шакиров исемендәге республика премиясен тапшыру тантанасы. 15 февраль, филармония. 9 февраль Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залында Агыйдел дәүләт җырханбию ансамбле туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ел уңаеннан 8-нче сезон концерт программасын тәкъдим итә. Рәхим итегез. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сезнең гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз. Данил мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бар гыйнвар азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне үк күрергә мөмкин. Данил мастер, телефон 267 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазына кадәр көн дәвамында кар яуып торачак, 2 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы көн, явым-төшемнәр көтелә, температура 1 градус. Төньяктан Актаныш, Шәгырҗи, Мензелиевскида урыны белән кар явачак, 2 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта кар явачак, 1 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар буе Чүпрәлдә шулай ук кар явачак, 2 градус. Чистая Нурлат Мамады Ширмешәндә явым-төшемнәр, 2 градуска кадәр салкын. Төнлә республикабызда 5 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен сак булыгыз. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Бездәге авыртуга түзәр хәл калмады. Миңа протез куйдылар, әмма ияләшеп булмады. Аякка баса алмадым. Доктор Оста исән калган буынны операциясыз коткарып калырга сүз бирделәр. Яңа буын инъекциясе ярдәмендә без югалган кимерчәк тукымаларны торгызырга һәм хәтта артрозның авыр формаларында булган буынның хәрәкәтчәнлеген кайтарырга өйрәндек. Мин протезлаудан баш тарттым. 2 тиземне дә дәваларга һәм авырту хакында башка бер кайчанда искә төшермәм дип өметләнәм. Вздувшиеся вены, отеки, тяжесть в ногах – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Но решение есть. Диагностика у флеболога СУЗИ всего 750 рублей. Клиника варикоза нет. На Достоевского. 212 20 40. Варикоздан бөтенлеге авыртусыз тиз кутылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы варикоза нет лазер хирургия клиникасына мөрәҗәгать итегез. Мәркәзебез Казанда болытлы көн кар явачак. Көндез 0-3 градус салкын. Җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 746 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр